Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? 2 ай рәшәткә артында Казан атучысы Илназ Галәвиевка вакытлыча карар чыгарылды. 30 көнлек Рамазан ае тәмам, мөселманнар елның иң төп бәйрәмнәренең берсе Ураза бәйрәмен билгеләп үттеләр. Казан гимназиясына һөҗүм итүче якындагы 2 айны СИЗОда уздырачак. Әлеге җәза республика башкаласында Совет район суды белән сайланды. 9 кешене үтерүдә шикләнүче Илназ Галәвиев җәза чарасына каршы килмәгән. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, җинаять кодексында катлаулы шартлар белән үтергән өчен үлем җәзасы каралган. Тик бу төр җәзага Россиядә мораторий кертелгәнлектән Галәвиевка гомерлеккә төрмә яный. Избрать в отношении Галәвиева Ильназа Ринатовича 11 сентября 2001 года рождения меру пресечения в виде заключения под сразу сроком на 2 месяца, то есть до 11 июля 2021 года содержания ФКУ СИЗО-1 УФСИН Российской Федерации ПРТ. Постановление может быть обжаловано в апелляционном порядке в судебную коллегию по уголовным делам Верховного суда Республики Татарстан в течение 3 суток со дня вынесения. Казанда әтиәниләр балаларны мәктәпкә йөртүдән туктаган, күптән түгел булган фаҗигале вакыйгалар белән бәйле рәвештә башкала халкы материалны өйдән өйрәнүне өстен күрә. Ата-аналарның куркуы башка белем бирү учреждениеләрендә мөмкин булган бомбалар турында хәбәрләрне көчәйтте. Мондый хәбәрләр шул исәптән Чаллыда да барлыкка килде. Бүген безнең төшерү төркеме мәктәпләре буйлап йөрде, укучыларның дәресләргә йөрү-йөрмәү буенча хәлне белеште. Фаҗигадан соң беренче көннәрдә шәһәрнең күп кенә мәктәпләрендә хокук саклау органнары хезмәткәрләре кизү торды. Хәзер мондый хәл бар җирдә дә күзәтелми. Күп кенә гомуми белем бирү учреждениеләре гадәти тәртипкә әйләнеп кайтты. Хәер, һәр дәрестә ишекләр ябалар. 28нче мәктәп янында без бер укытучыны каршы алдык. Аның сүзләренә караганда, персонал һәм ата-аналар арасында курку юк. У нас постоянно дежурит из полиции. Девушка там сидит. И для того, чтобы школа закрыта, и если кому-то нужно выйти, то мужчины, учителя, еще они стоят пропускают. Не просто так, кто захотел, вышел, кто захотел, зашел. Постоянно на контроле. Ну, я в других не знаю, есть отсутствующие или нет. У меня одного только не было. Шәһәрнең башка мәктәпләрендә дә вазгыять шундый ук. Сейчас вот толпу детей собирают, дусит куча, все равно страшно. Все равно, где переживаешь. Все же обратили внимание. Почему у нас только обращают внимание, когда что-то случится, а не заранее? И детям больше внимания. Почему секции все платные? Почему дети заняты? Шуны да билгеләп үтәргә кирәк. 11 май көне һөҗүм булган Казанның 175нче гимназиясендә укучыларны башкаланың башка мәктәпләренә таратканнар, ә кайбер балалар дистанцион укуга күчкән. Лилия Гатина, Руслан Бикмухамметов, Александр Кащеев, Яңалыклар. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 33 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 5 яңа очрагы теркәлде. Соңгы мәгълүматларны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп 14 майга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 20944 очрагы теркәлде. Аларның 17923 терелгән, 55 узган тәүлектә. Яңа уенчыклар, якты диварлар һәм заманча җиһазлар демография милли проекты кысаларында Чаллыда яңа уку елы башына 3 балалар бакчасы ачылачак. Шәһәрдә барлыгы 129 мәктәпкәчә мәгариф учреждениесе бар, торак йортлар актив төзелү сәбәпле бакчалар җитешми. Яңа балалар бакчалары кайсы микрорайоннарда барлыкка киләчәк? Бу хакта алдагы материалда. Шпаклюем, стену шпаклюем. Лучки балалар бакчасында актив эш бара. Объектның әзерлеге экватор чиген үтеп 56% тәшкил итә. Педагогик составта тупланып беткән диярлек 220 бала инде июнь аенда ук яңа бакчага йөри башлаячак. В детском саду будет 12 групп для детей, 6 групп для детей с 2 до 3 лет, 4 группы для детей с 3 до 4 лет, 1 группа для детей с 4 до 5 лет и 1 группа для детей с 5 до 6 лет. Яңа балалар бакчасы яшьлек микрорайонда 63-нче комплекста да урнашканы. Бирдә мәктәпкәчә учреждениене күптән көттеләр. Микрорайон яңа, бирдә балалар, яшь гаиләләр дә күп, дип белдерде шәһәр мэры Наил Мәгдиев. В центральной части города у нас детские сады в основном по нормативу заполнены. Здесь чуть-чуть выше норматива. У нас в целом если мне память не изменяет, на 100 мест 120 детей.
Балалар бакчаларын шулай ук 34-нче комплекста һәм притяжение торак районында да төзүячәкләр 3 яңа мәктәпкәчә учреждение хисабына 660 бала урыннар белән тәэмин ителәчәк. Моннан тыш 1 сентябрьдә 2 яңа мәктәп Чулман проспектындагы Одымнар мәктәбе һәм Мәләкәс аръягында гимназия үз ишекләрен ачачак. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, яңалыклар. Бигештән яңа рейслары Red Wings авиакомпаниясе Чаллыдан Сургутка һәм Чиләбегә очышлар башлый. Бигешкә рейслар 28 майдан башлана. Алар атнага бер тапкыр җомга көннәрендә 100 кеше сыйдырышлы яңа самолетларында башкарылачак. Юнәлешләр Red Wings пассажирларына гына кулай булачак. Очышлар федераль бюджеттан һәм региональ хөкүмәтләрдән субсидияләнә, дип хәбәр итә Сургут аэропортының матбугат хезмәте. Мөселманнар төп бәйрәмнәрнең берсе Ураза бәйрәмен билгеләп үттеләр. Бу 30 көнлек Рамазан ае тәмамланды дигән сүз. Бер ай дәвамында таң атканнан кояш баеганчага кадәр мөселманнарга аш-судан һәм начар гамәлләрдән тыелырга кирәк иде. Меңнән артык мөселман мәчеткә бәйрәм вәгазьләрен тыңларга килде. Чаллыда бәйрәмне ничек билгеләп уздылар? Тулырак Лилия Гатина материалында. Шәһәр мәчетләрендә бәйрәм чаралары иртәнге сәгать 7-дә вәгазь белән башланып китте. Эпидемиологик хәл аркасында намазга битлекләрдә һәм намаз өчен шәхси килемнәр белән килделәр. 7 сәгать 30 минутта гаит намазы укылды. Аңа хәтле мөэминнәр мохтаҗларга садака бирделәр. Быел фитр садакасы күләме 100 сумнан алып 700 сумга кадәр тәшкил итте. Элек Чаллыда Җиңү паркында үткәрелгән бәйрәм чаралары Казанда булган фаҗига аркасында уздырылмады. Әлфәс хәзрәт Гайфуллин дин тотучыларны һәлак булган балалар һәм 175-нче мәктәп хезмәткәрләрен дуга кылганда искә алырга чакырды. Кемдер машинасы белән мактана, кемдер башка булган бер нигъмәтләр белән мактана. Әмма дә ләкин булардан да зуррак байлык бу Аллаһ Тәгаләгә биргән байлык, ул да булса иман байлыгы. Нур Ихлас мәчетенә Ураза бәйрәмен билгеләп үтәргә дип меңнәгән кеше җыелды. Әмма ләкин барлык дин кардәшләребезгә дә мәчет эчендә урын җитмәү сәбәпле кешеләр Мәккә ягына юнәлтеп үзләренең бәйрәм намазын урамда тыңладылар. Бу бәйрәм безгә инде ул мөселманнар бәйрәме. Ана бөтен дөнья бәйрәм итә. Шул хәзер алдагы көннәрдә дә инде шул ниләрне тотып, уразаларны чагында тотып дигән намазларны укып яшәргә Аллаһ тормышта. Балалар уроклар белән бергә Сайтырып, капалда чыгып киттек, кимак пешерә калды шундый. Бәйрәм үтәчә инде. Бәйрәм вәгазендә шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та булды. Рәсми мәгълүматларга караганда, бәйрәм намазында барлыгы 3000-нән артык кеше катнашкан. Аннан соң традиция буенча ир-атларның өйләрендә коймак белән бәйрәм өстәле көтә иде. Корбан бәйрәмен мөселманнар 20 июльдә билгеләп үтәчәк. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева, сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Исән сау булыгыз. Сеть центров красоты Ларкон. Прически и макияж, мужской маникюр, педикюр, колорирование, ботокс волос, шеллак. Блистайте! Ваш Ларкон. 76 00 11.